Бүген Кырмыскалы районы Атъетер авылында яшәүче Рәис Хәзигали улы һәм Зилә Яһүдә кызы Вахитовтарның гаиләһендә өсләтә байрам. Улар бүген икеле туган көндәрен һәм никахка инү көндәрен билдәләй. Бұл хакта безгә уларның балалары хәбәр итә. Рәис һәм Зилә Вахитовтар 45 ел бергә тату гомер итәләр. Бар булмыштарын балаларга белем өлгәшеп үткәрделәр. Уларның укучылары хәзер инде үзләре университет тамамлап, олы юлга аяк баттылар. Без үз кызлары өчен атайыбыз менән әсәйбез үрнәк, тормыш маягы. Хәзер инде үзебез ата-әсәй булып, үз балаларыбызны тәрбияләһәк тә, кадерләребез безнең өчен һаман борсылып, янып яшәй. Авылдаштары, хезмәттәшләр арасында да кадерләребез ихтирам яулаган кешеләр. Бер-беренә иң тугры булган гаилә конкурсында катнашып та еңү яуланулар. Ата-әсәйбез әле хаклы ялда. Шулай булуга карамастан улар һаман әүдем тормыш алып бара. Яй етһә балык тоталар, бәшмәк ялар. Баксаларында еләк емеш, яшелсә үстерәләр. Көзен иһә мул уңыш йыеп алалар. Кышын саңгыла, конкида шуалар. Былтыр беренче янсәрдәрен Юлиянаны кияүгә бирделәр. Рушан менән Айбулат яндәре әлегә студенттар. Уларны югары уку йортына инеү өчен математика фәненнән өләсәләре әсәйбез Зилә Яһүдә кызы әзерләнә. Тагы 3 янсәрдәре Сыңгыз, Сафия һәм Ришат мәктәптә белем алалар. Каникул мәлдәре етһә рәхәтләнеп, олатай өләсәйләрендә кунак булалар. Атайыбызның да бер генә минутта буш вакыты юк. Гарәп телен ныклап өйрәнә. Авыл мәсҗиденә йөреп Коръән сүрәләрен яттан һөйләй. Әсәйебез инде хаклы ялга сыгу менән үзе өчен яңа бер шәп шөгыль тапты. Исе китеп балык тота. Бұл эшкә янсәрдәре теләп ялеп ителә. Газизләребез Башкортстан санаторийлары, диңгез ярында урынлашкан курортларда ла ял итергә вакыт таба. Хөрмәтле Рәис Хәзигали улы һәм Зилә Яһүдә кызы, үзләренең изге теләкләрен һезгә кызларыгыз Рәзилә, Рәмилә, Рената, кияүдәрегез Руслан, Азамат, Илнур һәм 6 янсәрегез yetkерә. Кадерле әсәй һәм атай, өләсәй һәм олатай, һезне туган көнегез һәм никах туегыз менән котлайбыз. Һез безнең өчен иң кадерле һәм якын кешебез. Һезгә озын гомер, ныклы һаулык, бәхет һәм гел күтәренке кәефтә булуыгызны теләйбез. Без һезне бик нык яратабыз һәм һезнең менән горурланабыз. Әле һаман безнең өчен үзелеп торганыгыз, матур кәңәшләрегез, ярдәмегез өчен һезгә зур рәхмәт. Туган нигезебезгә кайтсак, колас яеп каршы алаһыгыз. Безне яраткан ризыктарыгызны әзерләп һыйлайһыгыз. Кадерләребез безне һөендереп озын-озак яшәгез. Һезгә яхшы кәеф теләйбез. Бүгенге шат, сәламәт, бәхетле елмаюыгыз һезне бер касан да ташламаһын. Без һезне яратабыз, тей балаларыгыз, һәм матур йыр куюды ла хорай. Был йыр фәкать һезнең өчен яңгырай. Canım senin bilen Tevgi kabattı şuraşular Şul melden sını bizinin aşık canlar Ömürlük birge kavuştular Kulga kultatınıp ömür yolun Ütəbiz biz ömür gülbirge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerden Kulga kultatınıp ömür yolun Ütəbiz biz ömür gülbirge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerden Yıllar uza biz senin bilen Şuluk күркәм şuluk гашыйклар Тугры булган безнең мәхәббәткә Барчага
фәлән хәрҗә шаһитлар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә. Имин генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем